Халкы рационында популяр яшелчәләрнең берсе. Бу атнада Лаеш һәм Әлмәт районында үстерелгән кәбестә үсентеләрен авыл халкына тарата башладылар. Республика программасы буенча ел сайын суган, кишер, кәбестә, чөгендер орлыклары өләшәләр. Безнең бар конкретно авылларда билгеле кешеләр, кемнәр шөгыльләнә, кемнәр сырый, кемнәрнең теләкләре бар, шул кешеләргә елда таратабыз. Тем более бу быелгы елда бүгенге көндә даже яши карты да, яшь балалар да авылларда ишетелә сүз быел утыртырга диләр. Моның өчен республика бюджетыннан 10 миллион сум акча бүлеп бирелә. Шул акчага без 28 тонна суган орлыгы алдык, 600 килограмм алдык чөгендер орлыгы, 600 килограмм алдык кишер орлыгы. Көзен кооператорлар яшелчәнең халыкка кирәкмәгән өлешен җыеп алып, ярминкәләрдә сатачак. Азык-төлек белән тәэмин итү мәсьәләләренең бер юлы бу. Аның күп кеше сорый инде, моның нинди файдасы барсың диләр инде. Моннан инде ниндидер күп уңыш алып, моны республиканы бөтенләй яшелчә белән тәэмин итеп буламысың инде дип әйтүчеләр дә бар. Менә без бер вакыттан башка кирәк. Шушы утырткан кеше беренчедән үзенең семьясын тәэмин итә. Шәһәрдәге балаларына шушы яшелчәне обязательно җибәрә. 30% артык алардан артканын без сатып алабыз. Кеше бит үз-үзен генә тәэмин итәлсә дә, күпме кеше яшелчәле була дип әйтергә кирәк. Былтыргы корылык һәм быелгы санкцияләр республиканың үз-үзен азык-төлек белән тәэмин итү мәсьәләсенең ни дәрәҗәдә әһәмиятле булуын күрсәтте. Шуңа планда яшелчә мәйданнарын арттыру 15% дип фаразлана. Тукай районындагы Миңнеханов крестьян фермер хуҗалыгы мәйданнарын арттырырга әзер. Яшелчә иң авыр культураларның берсе. Яшелчә үстерүче анда үзенә бер технология, үзенә бер техника кирәк. Бик затратный ул и, значит, бик скрупулезный и технологиясе бик требовательный шундай. Монда не то, что, значит, ты акча эшләршин или нәрсә өчен, просто даже пафосно булса да үзебезнең патриотизм булырга тиеш. Без үзебезнең продукцияны үзебезгә җиткергә тиеш. Минталип Миңнеханов яшелчәчелек белән 22 ел шөгыльләнә. 3000 тонна бәрәңге, 1000 тонна кишер һәм кызыл чөгендер, 1000 тонна ашлык җитештерә. Товарны социаль объектларга, мәктәп, балалар бакчаларына, сәламәтлек саклау учреждениеләренә җибәрә. Азнакай, Сарман, Әлмәт республиканың көньяк көнчыгышыннан да сораучылар булган. Әмма без утырткан гына җитми ди ул. Теләге халыкны җиргә тарту. Әйтәләр бик, үзен-үзе коткара ала адәм баласы дип тырышып эшләгәндә. Менә бөтен зур шәһәрләр барсында, Нижнекамскида, Чаллыда, Казанда аның 70% халкы шуларның яшәүчеләр шәһәрдә. Алар авыл белән связаны барда. Авылда әбиләре, бабалары, туганнары, әти-әниләре кемнәр дә булса бар. Татарстанда 4000 крестьян фермер хуҗалыгы, 470 000 шәхси хуҗалык бар. Барысы бергә алар республикада үстерелүче яшелчәләрнең 86% җитештерә. Былтыр корылык сәбәпле Татарстан районнарында гадәттән тыш хәл режимы игълан ителде. Республика авыл хуҗалыгы тулаем продукциясенең 12% югалта. Шул ук вакытта Россиядә бу күрсәткеч 5%. Төбәктә 800 000 тонна бәрәңге, 240 000 тонна яшелчә үстерделәр. Әмма аларны үстерү генә түгел, киләсе елның җәенә кадәр яхшы хәлдә саклау мөһимрәк. Былтыр Татарстанның зур хуҗалыклары бәрәңгене 4000 гектар мәйданда, кәбестәне 600-гә якын, кызыл чөгендерне 800, кишерне 450, башлы суганны 285 гектар мәйданда үстергән. Бу республика халкының 65%-ның ихтыяҗын канәгатьләндерергә мөмкинлек бирә. Калганын читтән сатып алалар, чөнки үзебездә күпләп саклау мөмкинлеге юк. Тагын да күбрәк продукция җитештерү өчен кирәк тагын складское помещение, дополнительные хранилищелар. Хәзерге заманда үзе таләпләре куя торган менә шундый хранилищелар влажностьны да тотарга тиеш, данлыкны, температураны да тотарга тиеш, и автоматический режимда эшләргә тиеш. Шәхси саналган 470 000 хуҗалыкның бакчасында бәрәңге утырту урынына үлән чәчүнең тагын сәбәпләре бар. Бары бит норма потребления. Менә аннан соң онытмаска кирәк, шуны бәрәңге шауда кимәде бит. Элек бит без 30 сотыйлы бакчаның 3 сотыйын үзебез асрасак, 27 сотыйына бит инде мал тойдырайык шуның белән. Ни өчен потребление кимәде? Сайлау мөмкинлеге артты. Элек бит инде икенче пири бәрәңгене әйттек тә, ит булды да ипи булды. Иштерләй ризык белән без көне буе җөргә мөмкин. Хәзер бит магазинга кирсәң бөтен әйбер бар. Бәрәңгене үстерергә бик ниләре дәртләре юк. Шуңа күрә нигә дәртләре юк. Монда әйтик шылбыр ул бар, но арасында эзек ягы да бар. Шул эзек ягы именно хранилище беренче, яннан соң әйтик хак турында кеше
бәрәңге утыртканчык хакын белергә тиеш. Шул эзлекләрне ялгаган очракта җитмәгән яшелчәне читтән алырга туры килмәс иде диләр. Димәк, үз капиталыбыз үзебездә әйләнештә калыр иде. Бу санкциялар алып кертелгәч, безнекеләр күчтеләр үзебезнең ниләргә, сортларга, отечественный сортларга. Шуңа күрә без елдан ел икенче илләрдән саженцлар ала идек, семеналар ала идек. Шуңа күрә инвестиционный кредитлар кирәк. Яннан соң ул продукцияны булмай, аларны перерабатывать итәргә кирәк. Шуңа күрә без үзебезнең ассоциациягә включайттык сельскохозяйственный потребительский кооперативларны да. Хәзер республикада 300 кооператив бар. Аларда яшелчәнең кемдер орлыгын әзерли, кемдер үстерә, кемдер сата. Аның финанс булышыгы да бик яхшы. Быел ел сайын 300 миллион артык сум акча бирелә федераль булышык, региональ булышык ягыннан. Күбесе район башлыкларының тәрәдә әйтәсе килә. Алар оештырылса, алар булдырылса, моның бер авырлыгын без күрмибез. Бүген әйбер сатуны проблема сату турында без күрмибез. Бу ел сайын үткәртергән елына 2 сезон ярминкәләрдә генә күп продукция сатыла. Республикада бөртеклеләрне чәчү дәвам итә, әмма әлегә эш акрын бара. Тоташ яуган яңгырлар кырга чыгырга мөмкинлек бирми. Эш бер атнасынга калып бара. Республикада тагын 1 миллион гектарга якын җир чәчелергә тиеш. Алдагы 10 көндә һава тотрыкланып китсә, чәчү төгәлләнер дип көтәләр. Рания Абдрахманова, Гөлнара Миңнеханова, Фируза Хамидуллина, Ирек Хабибуллин, Марат Зайдуллин, Александр Лихачев, Рамил Гарифуллин, Яңа гасыр каналы.